会話を通じてタタール語を学ぶシリーズ言語学者田口千尋に。 Бер ел, ике ел элек Британиядән Япониягә кайтканда бер зур сәяхәт иттем. Британиядән Япониягә җирдә самолет утырмыйча. Утырмыйча. Поезд белән Аурупадан, мәсәлән, Финляндия. Финляндиядә кунакка бардым фин татарлары, фин татарларының гаиләгә. Алар белән берничә көн Калдым. Яшәдем аларда, яшәдем дисәң була. Яшәдем. Әйе. Аларның әтисе фин татары. Һәм әнисе Казан татары. Казан татары. Өйләрендә нинди телдә сөйләшәләр? Татарча? Татарча, татарча. Балалары татарча сөйләшәме? Иә, һәм урамда алар финча, финча сөйләшә. Һәм мәктәптә шведча. Швед. Шведча. Шундый полиглот алар. Әйе, ну, Европада гомумән бар кеше полиглот дисәк була. Бик яхшы мөхит. Әйе, бик, бик яхшы, әлбәттә. Тагы нинди илләр гиздең? Ничә илгә бардың? Менә шул Англиядән. 30-дан артык. 30-дан артык. Шул Англиядән кайткан вакыттамы? Әйе. Бер тапкырда. Сәяхәт. 2 айлык сәяхәт. Сәяхәтнамә язмадыңмы? Язмадым. Әле язмадым. Ә, язарга була, әйе, соң түгел. Әйе. Язарга телим. Вакыт тапканда язарга кирәк, әлбәттә. Әйе. Бик кызык булыр. Югыйсә, укырбыз. Югыйсә онытырмын. Төркиядә дә бер татар кызы белән очрашып, без татарча сөйләшеп сәяхәт иттем. Төркиядә. Төркиядә, әйе. Төркиядә. Без башта Инстаграмда язышып, һәм мин аңа яздым. Мин Төркиягә барачакмын. Һәм ул әйтте миңа, очрашыйк. Ләкин мин Төркиядә бер көн генә калдым. Аннан соң мин Грузиягә Грузиягә бардың. Әйе, китәргә туры килде, чөнки вакытым юк иде. Аннары Казахстанга барып, анда да татар дусларыма, дусларым белән очрашып, Казахстанда бер атна, бер атналап Казахстанда. Әйе, яшәп. Нинди шәһәр? Нинди шәһәрдә калдың? Павлодар дигән шәһәр. Павлодар. Әйе. Аннары Алматы. Алматыда. Сез беләсез, Казахстан бик зур ил һәм Павлодар төньяктан көньякка, Алматыга 25 сәгать поезд белән. Бик рәхәт, бик рәхәт. Рәхәт әйе поездлар. Купейный. Купейный белән баргансыңдыр, име? Купе. Минем купеда ике казах һәм бер каракалпак булды. Һәм ул Купеда, бер купеда. А, дүрт кеше. Дүрт кеше. Дүрт кеше бардыгыз. Без гомумән русча рус телен кулланып сөйләштек. Әйе. Рус телендә аралаштыгыз. Кайчакта мин татарча сөйләш сөйләдем һәм әйттем һәм алар казахча әйтте. Һәм без ничектер үзебезне аңладым. Аңлаша алдыгыз, димә, уртак тел таптыгыз. Әйе, бик ошаган казахча белән татарча.